Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Тәлгать әфәнде, сез гомер буе татар мәдәниятенә, татар әдәбиятенә кадрлар тәрбияләгән кеше. Менә хәзерге вакытта үз укучыларыгызны күреп шатланасыз, горурлана торгансыздыр, әйме? Дөресен әйткәндә, менә шулай туры килде. Бер вакыт бер очрашуга утырдык, бер районда. Мен йөрегән әйтәм, миндә укыган кешеләр, кулларыгыз күтәрегез әле. Залда утырган анда шул укытучылар, китапханәчеләр, менә шундый даирә кешеләр иде, 80%лап кулын күтәрде. Һәм уйлап торам, бу каян килә икән. Чөнки мин 20 ел эшләдем Алабуга пединститутында, укытучы булдым, ректор булдым 16 ел. Аннан соң укыттым 2 ел Казан пединститутында. Аннан соң мине күчерделәр Казан университетына һәм шунда татар филологиясы, тарихи һәм көнчыгыш телләре факультетын ачырга куштылар. Менә шунда да туктаусыз укыттым, һәм мин шундыкта укытудан әле шуна 1 ел гына аерылып торам. Шуңа күрә менә шул коягына барсам да, минем шәкертләрем бар, шәкертләрем күрәләр, исәнләшәләр. Һәм әйтергә кирәк, менә шул укуның сыйфаты, укуның дәрәҗәсе турында әлбәттә безгә уйланырга кирәк. Чөнки менә мин чагыштырып карыйм, беренче елларда Алабугада укыткан студентларны. Әлбәттә анда йомшак студентлар килә инде, районнардан килә, авыл мәктәпләрен бетергән балалар барысы да. Ләкин алар шул теге әнисенең җимен апайткан балалар шикелле авызларын ачып бөтен нәрсәне тотып хәтерләп утыралар. Һәм кушканны укыйлар. Менә хәзер мотор әдәбиятны укый юк. Менә мин үземнән генә беләм, яшь чагымда укыган әйтик Ибраһимовның яшь йөрәкләрен. Ул минем күңелемдә. Әйтик Тургеневның «Отцы и дети», «Первая любовь», асиларын укыган икән, ул минем күңелемдә. Әмирханның «Хаятын» укыган икән, ул минем күңелемдә. Ә менә күпме карыйм менә хәзердә шул телевизордан киноларны, фильмнарны, башкаларын, алар берсе дә калмый. Караган вакытта күңелле, кайсы вакыт кемнедер теге дәреслек җиңеп чыга, хакка җиңеп чыга шикелле. Ләкин бу бар онытыла. Менә сез гомер буе үзегездә бит инде матур әдәбият тирәсендә кайнаган кеше, име? Аннары көннәрдән бер көнне сез криминал дөньясы турында әсәр язып аттыгыз, күпләрне гаҗәпләндереп. Менә бу ничегрәк килеп чыкты? Менә беләсезме, ул Алабугада эшләгән вакытта мин һич тә Алабугага чиракты барып эләктем мин анда. Анда шул Кәрим Җамалаклы дигән кырым татар бар иде. Ул җибәргәннәр аны шул башка җиргә кирергә ярамый, яшәргә мөмкин только Алабугада, аның хатыны Казан татары. Шуны 60 еллыгына без Хәсән Сәрьям белән язучы белән мине җибәрделәр. Әле мин яшь анда шул 24 яшьлек җегет идем. Шуннан Кәрим Җамалаклы әйтә, киләле безгә ди совет әдәбияты укырга ди. Рус совет әдәбияты укырга. Мен әйтәм, мин бит татар мәктәбендә укыдым, татар бүлеген битердем. Мен укыта алырмын икән. Дөресен мин 1 ел рус арасында яшәп кайткан идем, эшләп. Риза булдым, әкренләп киттем, өйрәндем. Ләкин шул рус совет әдәбиятын укыттым, төрле чырларын. Өйрәнгән илкәм татар тәнкыйте булды, татар поэзиясе. Иңе әүвәл шул Ринат Харис, Равил Файзуллиннар иҗат турында яздым. Аннан соң киттеләр инде Сибат Хаким. Сибат Хакимның поэзиясын халык иҗаты белән бәйләнешен күбрәк алдым. Һәм шулай шул рәвешле яшәп ятканда бер мәлне шул Алабугадан китәргә туры килде. Алабугадан китәр алдыннан шул берничә ел мин шактый шуларда төзелешләр алып бардым. Чаллыда гигант төзелә, Нижнекамскида теге гигант төзелә. Алар белән теләсәң, теләмәсәң дә шул аралашырга туры килде. Күп нәрсәне күрдем. Анда урлау да күрдем, сату да күрдем, мафин да күрдем, депутатларны атып утырганны да күрдем, депутатларны сайлаганны да күрдем, ничек сайлар, нәрсә сайлыйлар. Алдан шул әлбәттә мин шул криминал романга, моны мин әлбәттә алай әйтәсем килми инде, үземнең криминал романны тыңганчы замана балаларын язарга тындым.
Ne için yazarga tundum? Çünkü Alabağ'a kilip düşkəş meni işin aşağı gazeplendirdi. Alabağ'a yeriydilik şol paraxotlar, ne bilen gerekli lopıslı. Şap, tevlik yarım kelesin. Gelip düştüm, benim şol bir şimadan kitaplarım var indi. Gelip düştüm, hem beni kişi karşı aldı. Birincisi milisyoner, ikincisi sukır, üçüncüsü et. Şundan sonra aytam gajep men koyalaktim. Elbette hazır Alabağ'a bir motor şehir, başka şehir anda bütün süzgerdi. Şundan açıklandı, anda bir ataklı militsi mektebi iken şol anda militsi küp. Anlar sukırlar Opopovos'nun kombinat iken bir zor. Hem etler koyada var indalar. Mene şolay adamı zadını öğrenip Alabağ'a kirip gittim men. Hem şunda yaşay uylaganım elbette men 1-2 yıldan eğlenip kaytırga. Lakin şol Xitayдың Amin Jianjana to'g'ri kelmadi bu endi. Anda şol 20 yıl işlerge to'g'ri keldi. Aldan şol zamdekan bo'lib, annar prorektor, annar rektor bo'lib, hem kichkina şol meni jiberdiler indan. Hem annar qaytib şol mena zamana balalarini ko'rsatdim birinchi G'arif Axunovga. Talg'atdi qaraldi. Sendi turmushni bilasan endi dedi. Senda bitti, ol Jixarov bilan endi. Senda bitti proza jilab o'tiradi. Yozib qaraldi. Şundan yaza başladım şu aldan Kiev povestini yazdım. Onlar tağım bir neçe hikaye yazdım. Alar barısa Kazan otlarına basılıp çıktılar. Hem şundan da tege benim görgen material, mena bitinde Rus edebiyatı, Tatar edebiyatı okuyorsun. Mena 90'ıncı yıllarını şağıldırgan edebiyat şunlukta bizde yok. Çünkü mena kübüsü gittiler tarihka. Kübüsü tarihka gittiler. Tarihini yazalar, ansa elbette şulay gaybet enşin Tatar tarihi şun manasında ilerlenmegen. Anın bek köp buğunları düşüp kalgan. Hem yani irenip de bulmay. Lakin tarih bitul cemaat bir yaklı tramvay yolu. Anda artka barıp bulmay. Anda artka barıp koytup, tekşirip koytup bulmay. Koysi xanın işe ötürgenler, koysi xanın türbesi koya bulgan. Muhammed Emin neçenci yıllarda idare etken şunu açıklasan da anın tege şınlıkta nişek nirevüşle idare etkenin bari bir bilip bulmayanı. Şundan sonra şol meytem bizning zaman turunda da bitin yazırga gerektir. Hem oturdum da ben şol Tevbe romanını yazdım. Yani ben Seyit Sakmanov'un devam eder öylemaganıyım. Şundan endi bir Tevbe romanının ahırında Seyit Sakmanov'un siyiklisi bik motor hatan ol Zülfiye. Men özümde yarattım men onu. Zülfiye ölgeç Seyit Sakmanov isen kaldı hem ol 3 alırga deyir. Demek 3 alığını körsetiyor için yana roman yazırga gerek. Hem ilmek romanı gelip çıktı. İlmek romanında indi bulay işler bitken şekilde Seyit Sakmanov ayakka basıp bargan şekilde. Lakin anda da şul mafiya arasındaki kireç arkasında onun üzerinde satalar. Satalar hem Gid Vahab degen bir bay şulu magnat indi ayıştırıp şul kül boyunda atıp kaldıra. Ol kişke isen çığa. Hem şunda şulay yok narkomanlar tarafından beylep kaldırılgan ikinci bir Anise isimli kızını göre Anise isimli kızını azat ite. Hem alar şul kişke kıtılıp isen kalalar hemen yana turmuş başlap jibererler. Demek indi mında şul romanның devam bulurga tiyiş. Hem tüngi yollar. Menalar tüngi yollarının anın simbolikisi bir kişiliğinde var. Anda tüngi yollarda neler bulmazdı. Şol tege Murtaza abzı ayta şol tıp görüyorsun birisinde tınlap qaytkan emin birinci kelindi dey. Oңышlı bulmadı mına ikinci kelin aybet buldu dey. Hem anları tüngi yollarda mına bulay Seyit Sakmanov bilen Anise görüşerler. Hem şundan eğlenip gite Seyit Sakmanov özü bik kişilikli yokşu kişi. Çünkü ol komsomol uyuşması sekreteri bulgan kişi. Bir aldınғы uçastık milisyoneri. Lakin şul prokurorga karşı bargan için çünkü ol bazda taba ölü bala hem balanın atasın anasını taba da atası bir zor kişi bulup çığa. Hem anarga aytalar tabu. Sen bunu bile şıgırlanma. Sen öz başına şıgırlanasın. Lakin bu şul ücretlenip barabir şıgırlana
Шуның аркасында ул янаннан күп чыгаралар һәм ул теләсә теләмәсә дә башка эш таба алмагач ресторанга керә вышибалы булып. Бер офицер белән алар Монголиядә кыскартылалар 61 елда Хрущев заманасында. Менә шуннан соң инде китә аның теге байлыгы арта, бер мәлне ул аңлый башлый. Бу байлык белән генә булмый, кешеләргә ярдәм итәргә кирәк. Ул депутат булырга хыяллана, ул мәчетләргә ярдәм итә, балаларга ярдәм итә. Һәм менә аның шул сазлыктан чыгасы килә. Ләкин романның ахыры нәрсә белән тәмамлана? Сәйд Сакмановны үтерәләр, атып үтерәләр. Шул ук дуслары, шул ук бергә эшләгән әшнәләре аны юкка чыгаралар. Һәм минем монда әйтәсе килгән фикер, мондай кешеләрнең юлы барбер ахыр чиктә менә шуның белән тәмамлана. Әлбәттә, мин бик күп хатлар алдым. Менә шул ни өчен Сәйд Сакмановны үтердегез? Ул яшәргә тиеш, ул әле кыдрәтле, дәртле кеше, ул әле файда китерер илгә дә, хөкүмәткә дә, депутат буласына килә, башкасы да. Мин шул аңлаткалап карадым, аннан соң шул исемә төште Лев Толстойның бер җавабы, анарга язганнар. Ни өчен менә шундый чибәр ханым Анна Каренинаны поезд астына ташладың? Шуннан бу җавап бирә. Беләсезме, ул миннән сорамыйча поезд астына сикерде, һәм мин кайтып, төне буе креслода җылап утырдым ди. Менә мин дә шуның шикелле, әлбәттә миңа бик кызганыч булды Сәйд Сакманов, мин аны яраттым чыннан да, кеше буларак та, шәхес буларак та, аны күпмедер күләмдә теге ул җыелма образы инде әлбәттә, минем белгән үзегезнең характерның тормыштан күзәтүләр инде барысы да тормышлар, анда төрле ягы бар инде, аны укыган булсагыз. Шунларга күрә менә шундый роман килеп чыкты. Тәлгат абый, әлеге роман бит инде быел Тукай премиясына тәкъдим ителгән. Тукай премиясы турында сүз чыккас, фикерегезне белеп китәсе килә. Кайбер кешеләр безнең Тукай премиясын алган кешеләрдә аны әдәбиятчыларга гына бирергә кирәк дигән фикердә тора. Ә сез нинди фикердә? Беләсезме, чөнки башка премиялар да бик күп бит. Театраль премия бар. Аннан соң Марсель Сәлимҗан премиясы бар. Хәзер Туфан Миннуллин премиясы бар. Ямашев премиясы бар. Бакый Урманчы премиясы бар. Чөнки бөтенесенең премиялары бар, әдәбиятчыларның шул премиялар әлбәттә шулай бар инде. Исхаки премиясы бар анда, Фатих Хисни премиясы бар, Такташ премиясы бар. Ләкин карап торган төп премия Такташ. Гафу итегез, Тукай премиясы. Шуңа күрә минемчә шул Тукай премиясы бирелергә тиеш бары тик әдәбият өлкәсендә иң уңышлы әсәрләргә. Һәм ул чыннан да аны бары тик язучылар бергә генә тәкъдим итәргә тиеш. Хәнди хәзер менә кемгә тәкъдим итмәгән анда? Менә язучылар берлегеннән узмадылар анда шактый кешеләр яшерен тавыш буенча. Алар барганнар да алганнар. Бер салган әйтик, Казан Федераль университетының институтынан, бер салган бар нәшрияттан, бер салган Аккалфактан, бер салган журналистлардан. Монда теге әдәбиятка урында калмаган дигән шикелле. Менә бу елгы кандидатлар күплеге белән аерылып тора име? Монда галимнәр дә шактый гына кертелгән дип әйтик. Һәм рассамлар бик күп. Сезнең менә үзегезнең мөнәсәбәтегез ничек андагы кандидатларга карата? Анда беренчедән галимнәр кертелгән, галимнәр бар анда, галимнәргә хөрмәт итәм. Ләкин алар үзләренең хезмәтләре белән түгел. Алар Тукай турындагы истәлекләрне җыйганнар, туплаганнар, 2 том итеп чыгарганнар һәм шуны тәкъдим иткәннәр Тукай премиясына. Ул шулай гына үткән ел Фатих Сибгатуллин үзенең тарихка багышланган хезмәтләрен тәкъдим иткән шикелле. Аннары кайберләрнең шулай әйтик бер әсәр өчен, бер скульптура әсәр өчен тәкъдим ителгән. Аннан соң Шамил Әхмәтҗановның җырлары өчен инде берничә җыр өчен тәкъдим ителгән. Кыскасы, анда минемчә шул теге демократия дип әйтәбез инде, демократия теләсә нинди оешма күрсәтелә ала, менә шул демократия шунда китергән дә инде. Бу әлбәттә
эшләү комиссиясына өстәмә авырлык тудыра дип уйлыйм мин. Тәлгать әфәнде, менә тәнкыйть турында да сорау бирәсем килә. Татар әдәбиятында тәнкыйтьне теге йомшак дип әйтәләр инде, юк дәрәҗәсендә диләр. Менә сезнең фикерегез ничек? Сез үзегез гомер буе бу өлкәдә эшләгән. Менә сез хәтерлисезме, кайсы заманда бездә тәнкыйть көчле дип әйткәннәр. Бер кайчан тәнкыйть белән канәгать булган чорны мин хәтерләмим. Хәтта менә 20нче йөз башында бит инде безнең анда нинди тәнкыйтьчеләр, Җамал Вәлиди, Гомар Гали, Галимҗан Нигъмәти, Мөхәммәд Гали һәм башкалар. Ул чорда әйтик безнең әдәбиятта бик көчле инде. Әлбәттә, Ибраһимов, Фатиха Бирхан, Тукай, Дәрдемән, Сәгыйд Рәмил, Зариф Башири һәм башкалар, Сәгыйд Сөнчәләй. Менә шул чорда да, менә ул чорда китапларны алып бер кадәр укып карагыз, анда берсендә дә бездә тәнкыйть бар һәм тәнкыйть яхшы дип әйткәннәр юк. Аннан соң менә сугыштан соңгы елларда күтәрелде менә тәнкыйтьчеләр, зур тәнкыйтьчеләр, Хатип Усман, Ибраһим Нуруллин, Гази Кашшаф, бик күп зур тәнкыйтьчеләр, Йолдыз Нигъмәтуллина һәм тәнкыйтьчеләр күтәрелделәр. Ләкин ул вакытта да канәгать булмады. Тәнкыйтьтән бер кайчанда канәгать булган чорны мин хәтерләмим. Аннан соң, әлбәттә, булай әйтеп кенә котылып була. Әдәбият нинди, тәнкыйть шундый. Алай дип әйтеп була. Аннан соң, тәнкыйть юк дип әйткән кешеләр үзләре тәнкыйть игътибарына эләкмәгән өчен үпкә белдерәләр. Моның теге сәбәпләре төрле. Аның теге чын сәбәпләре бар, уйдырма сәбәпләре бар. Ләкин шулай да безнең тәнкыйть күпмедер күләмдә бар, яши. Мәсәлән, мин үземне романнар язсам да, төп белгечлегем тәнкыйтьче, хәтта фольклорчы дип саныйм. Шуңа күрә гомер буе мин иҗат юлымны башладым. Халык иҗатын җыюдан Хәмид Ярый җитәкчелегендә. Аннан соң шул тәнкыйтькә күчтем, аннары шул проза яздым һәм үземне һаман фольклорчы һәм тәнкыйтьче дип саныйм. Тәлгать әфәнде, менә сезнең Кияү дигән әсәрегез телевидениедан зур казаныш белән барды заманында. Менә язучы буларак инде тагы әсәрләрегезне кино рәвешендә күрәсегез килмиме? Мәсәлән, Сәйит дигән Сагманов. Бик яхшы кино булыр иде. Менә Мөршидә нәрсә әйтәсем килә. Беренчедән, чыннан да Кияү теге заманда бик яңгырады. Ләкин хәзер заманда шул бер кадәр ул үзенең актуальлыгын югалтты дим мин дә шунда. Әллә андай берләр хупланмыймы, чөнки анда теге катнаш гаиләләрнең, катнаш никахларның ахыры начар булып бетү турында бара. Хәзер ул турыда бик кычкырырга ярамый. Без аны күреп торабыз, белеп торабыз шулай икәнен. Менә шул Сәйит Сакманов романына кемдер алынып, әйтик, аны сценарийны үземдә эшләшергә булышыр идем, сценарийсында табып була, режиссер да бар ана шул. Әхтәм Зарипов ана үзенчә пенсия чыккач, аны шул санапта чыкты, санапта җибәрде. Без аны теге Миләй Шайтыганова күрсәтеп алдык. Ләкин бер нәрсә шул акча юк диләр. Акча юк диләр. Әгәр дә бу Сәйит Сакманов трилогиясе экранизация чыгып, бул әлбәттә сәхнәгә чыкса, мин уйлыйм, хәзерге без карый торган НТВ киноларыннан һич тә начар булмас иде. Аннары бер нәрсә минем шул теге эшне пешерә, әйтим инде, менә шул безнең татар телевидениесе үзе яңа фильмнар эшләргә яратмый. Һәм менә теге арзанлы фильмнар сатып ала. Әнә теге икенче туй бара инде, ничә еллар бара буга инде шунда. Әнә шундый туйлар, мексиканский, Египетнеке шунда, Төркиядән бераз теге сентиментальный, алар белән татар тормышына мөнәсәбәте юк. Аларны әлбәттә караучылар, әбиләр карап утыра торгандыр инде әлбәттә, ләкин шул
ciddi kişiler koramayından tutasha bilmeyen kişiler. Şunlara göre biz bittige küptenden hıyallanabız özümüzün kinematografi bulurlar. Bir melne ettiler, buna kinoga barda hazır senaryolar yok. Hazır biz senaryo işlep bir alabız, akça yok diler. Şunlara göre buna her kaysı özüne şu sebep tabamı diyeyim şunda joy tabamı ili şunda sebep özüne öz gelip çıkamı degende. Şundan da buna şu indi bizim bu zamanda 21. zamanda Tatar halkının özünün kino studiyası bulup özünün kinoların çıkarsak elbette kirek idi hem ol milletinin öz anın üstürüge yardım eder idi. Tatar edebiyatın dünya kulemine çıkarı için elbette tercümeçiler kireyimi. Bu şartta min aytır idim İngiliz tiline tercümeçiler. Bu cihetten fikirlerimizni aytygizeli. Ondi kadrlar var mı bizni? Ondilarni üstüreler mi? Nişik? Bilasizmi, hazır şoltagi İngiliz tilin tercüme ettiği için, İngiliz tiline tercüme ettiği için elbette tilini bik aybetlerge gerek. Bizni yazışı bulurga gerek. Biz mesela men özüm 18 yıl okudum İngiliz tilini. Nida mektepte, üniversitette, aspiranturada. Men şoltagi sözlerini bilem, ayırım sözler, lakin sileşe bilmeyim. Şuna göre onun metodikası bulurga teyiş, hem elbette mahsus saylap alıngan seletli kişiler bulurga teyiş. Onlar şol Meskev'de hazırlanırga teyiş mi, ya ise özümüzde hazırlanan teyiş mi, şoldagi bizim filologiya fakültetinde. Anda şol belki onlar da çit ilge çıkarırga teyiş. Mına biz şol mağup gittik bir menne şol ana Fatih Kutlub Türk dilini tercüme ettiği beybine. O Türk dili bilen yarak kitap bulmayın, hadi İngiliz dili tügülü. Anda öyle Türkler okuymalar, Türkler mesela, ben okumuyorlar benimse. Çünkü onun tercümeleri neştir koyadır yangıragan deyip, özü silep veriyor, tercüme ettim, çıkardım, bana şulay deyip, şulay ettiler deyip, lakin dünya külem elbette yangıragan yoğanın, şul ayazabı geleceğin eserlerinin de. Hem benimse bu işe şınlap tarıp siz bana dürüst koyasınız meseleni, bu işe şınlap tarıp tutunup, bundan da bir grupunu hazırlap, seletli, icatka seletli, şiirge, prozaga, dramaga seletli kişilerini toplap, elbette şın manasında İngiliz dilli yazıcılar hazırlarga gerek. Çünkü bu kileşek yazmışımız. Bizim so'nggi so'rov o'tib, bizim Tatar Inform o'qishlarini tilaklaringizni yetkazib, jurnalist shuni so'ramadi, men suylar edim degan fikrlaringiz qolgandir. Bilasizmi, bu fikir aytilmagan fikrlarning ko'pisi tushdan so'ng kelaydi. Mana men shu narsa aytasim keladi. Birinchidan bizning tagi matbuotimiz bor. Jurnallarımız var, gazetlarımız var, sizin Tatar Inform var. Olda şolay özüne göre hazır menimçe popülerlik kazana başladı. Yaşlar arasında birekte. Şunu aytası kele. Birinciden elbette hazırki matbuat çaraları bilen, informasyon çaraları bilen barısıyla tanışıp olurga gerek. Lakin şoluk vakitte benim aytasım kele kitapını bir narsa alıştıra almayı. Kitap okurga gerek. Bari tek kitapkına kişinin karakterini formulaştıra, karakterin psikolojisini formulaştıra. Bari tek kitapkına mengige anı kişi olarak kalarga hazırlayı. Çünkü hazır en kıyını şol, informasiya bir yaktan faydalı elbette. Bizim studentlar hazır bütün narsadan alır, haberler. Lakin şol vakit aytik, kursun beresin, alarga, diplomsun beresin, anın köbüsü şol sayttan köşerip alalar da, avuşta getirirler de, dalga tabi diplom işe kursu getirip verirler. Şuna göre bu yıl şolay yok bir eybet yol değil, çünkü fenni hizmet, ol icadi hizmet bulurga teyiş. Benim tilagim şol, esenlik sağlık, gelişi beyramlar bilen, Tatar Inform'u karşılarga,
8 март изден, яз бәйрәме. Шунда барыбызда исән сау булып, көрішіп, шатланышып, бергәләшеп яшәгәнсез булсын. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.